Куян мüşəcəli, куян солқында, туған, құрылған, башы салынған, құлағы шинген. Әйдә қыз дуслар, куянны тіреутик, жылы бүлмәгә мәктәп келтик. Куян уянды, қорқып ойланды, секіріп урманға, қошып югалды. Куян, сен қойда, ешіл туайда. Куян, сен қойда, қолын урманда. Куян, сен қойда, ерақ шөлверде. Куян, сен қойда, қолын урманда. Әйдә қыз дуслар, урманны, шүлні, ақтарып табы куянны. Сагат Мусаджали, Сагат суга даң-даң, хәбәр бирә таң-таң. Бакчага бурауга 15 минут калган. Секреп торды Марат, күрә эшләп харап. Тагын сына калган, шул йокыга карап. Сагат тире кәлт, тиз бакчага кит. Марат әнә дышай, тукта мине кыт-кыт. Сагат тишервай, дин, ми бит туктем белмим. Унан ара зин, мина карап ерсин. Габдулла Тукай сөткә төшкән тышкан. Ничектер белмимен, бер көн идән асты кышы тышкан. Егылган дәкләттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый табакта, орлы, бирле. Һич чыгып булмый, сыек сөт бит бата. Һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тышкан, йөзәдер, тик торып булмый. Йөрәк түзми, йөзәдер аркылы, буйга. Котылмакта өмет өзми. Тырышмак бушка китми бит. Біраздан сол була оңай. Бу тышкан шул кәдәр йөзгән, куйырган сөтте булган май. Хәзер бит батмый, тышкан керіліп майга аяк баскан. Сикергән дә табактан, ул чыгып үзеренә качкан. И карындаш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык, һәм дә ит гайрәт, сөбәт. Шавкат Галиев уртак табыш. Юл читендә туп яткан, шуны ике дус тапкан. Һәркем үзенә тарткан, туп миңа тиеш дигән, юк миңа тиеш дигән. Тарткалашып беткәннәр, әүмәкләшеп киткәннәр, ахырда хәл иткәннәр. Тисә бик тигез дигән, берәү генә пыш дигән, берәү генә шыш дигән. Шавкат Галиев рөхсәт белән берне генә конфет суырып йөрер иде. Көне буе гел генә. Ярамый шул, кисәтәләр. Рөхсәт белән берне генә. Моңаймады кызчык бердә, хәйләсен ул белде генә. Дәвәнием, конфет бирче, рөхсәт белән берне генә. Ул арада дәвәтисе эштән кайтып керде менә. Дәвәтием, конфет бирче, рөхсәт белән берне генә. Жизни килде, апа килде, нинди хәлдә күргенә. Бик кыстатып кына ала, рөхсәт белән берне генә. Бик үзеңә башлаган ди, тешләре какшаган шул. Кызый конфет кимергәндә, конфет тешен ашаган шул. Теш сызлагач врач кирәк, анда кенде килде менә. Сорты иң конфетлысын, рөхсәт белән берне генә. Мөнир Мазунов, безнең бабай. Исем китә безнең бабай, 70 төрле һөнәр белә. Каян болай, ничек алай, дисәң әгәр көлә генә. Без уланар яшь ягында трайтибе пирмәдек ди.
Әти нәрсә кушса, шуны иренмичә эшләдек дей. 70 төрле һөнәр белү, зур тырышлык, хикмәте дей. Һөнәре юк кешеләрнең булмый иде икмәге дей. Әйтсәм әйтим, диде бабай, гомер буе гел эшле бу. Иң татлы затлы җимеш, тырыш хезмәт җимеше ул. Күрше бик чынлап керешкән эшкә безнең Ламига. Бар уе бер бик матур күлмәк тыгу күршәгенә. Күлмәгем кайчан бетәр дип, күршәгә яткан көтмихал юк. Бер тәтти күлмәк кирәк бәрәм җитә, апельсин генә яткан катукны күзлидер, тупта селкемәсмеде ул, бер дә җәннәт үзмидер. Ул хәзер сикер менә, хәзер тетар, хәзер басар, ул катукны уйнатыр, уйнар, үзенә шар ясар. Хайгасы юк күпесене, тик һаман уйнавы, бик шаян, ай хайнаян, уйнарга хәзер көн буе. Михарат күсән күсән гашыкта, егер гашыкта, дидән чыгачыкта. Күсән төрсән диван дам тышанда, карыда яктыда, шаклаш яхан чыктады. Кызык, менә беркем дә үсидән тыя алмый, үсмәсен дә алмый. Менә утырмас өчен хәтта шуқаямы. Чөнки тыла тормыймын. Һичбер көнне сүзендә. Үземне туктата алмыйм хәтта үземдә. Халимҗан Хәлиманов. Әлифба. Бүген мин әлифба укыйм. Әби алган Коръәнен. Шушы 2 китап җыйган бу дөньяның бар ямен. Гади китап кына түгел. Әлифба ул бер генә. Аның һәрбер хәрефеннән иман нуры бөркелә. Белемгә ашкыш кебек ул, киләчәккә юл кебек. Иркәләп үзенә ала, әнкәй сузган кул кебек. Әткәм биргән киңәш анда. Бабамнарның акылы, әлифбаның һәрбер сүзе дуга кебек укыла. Шушы китапка җыелган күңелемнең бар гаме. Белдем, әлифба ул туган телнең Коръәне. Безгә шул да ярап тора. Телевизорны шармалай түгел. Нигә ни янап тора? Иклы мен дә аерылмас достым, әти усал карап тора. Сине мин аялкып алыр өчен алар сәгать санап тора. Күзем йомсам да мин күрәм сине. Безгә шул да ярап тора. Телевизор карый диләр мине, ул бит үзе карап тора. Мин бик кызык икән, карасаңсың, безгә шул да ярап тора. Халимҗан Гыйльманов. Кыр эләм. Бүген көн әйбәт. Көн буе кер юып йөрде әни. Кояшка элеп кер дип, кулъяулык бирде әни. Алып чыктым. Эле алмыйм, кояш ул ерактарак. Аяк очларына басам, барыбер кояш ерак. Үрелеп, сикереп карыйм, барыбер кояшка буем җитми. Уйларга уем җитми. Их, инде элдем дигәндә, ыргып бөтен кешемә, балкып янып торган кояш качты болыт эченә. Муса җәле макмай. Минем бар бер макмаем, кара борын акбаем. Күп йөгерә, күп өрә, күп ишетә, күп күрә. Хәзер аңа мин сугыш һөнәрләрен өйрәтәм, шаптырам да, сикертәм, көн дә шулай идәтәм. Ул окоптан окопка хат ташырга өйрәнсен, командирын дошманнан яклашырга өйрәнсен.
Яралыға суылсын, һәр нәрсәгә өлгерсен, нәрсә генә сизсә дә командирга белдерсен. Менә шуның барысын да мин өйрәтәм Акбайга. Акбай хәзер һәр вакыт туган илен сакларга. Бабай да солдат булган, әти дә солдат булган, Зылабай да солдат булып, безне саклаган. Кеше абый солдат булып китте быел яз гына. Мин дә солдат булам, үсем әле аз гына. Сәлам. Düştünüz mü?